Бары монда иң тәвәккәл егетләр монда эшли дип беләм инде. Бу минем үземнең теге профессиональ тормыш юлы буенча караганда да, һәрвакытта да сезнең белән аралашып, сезнең белән бергә эшләргә туры килде. Шуңа күрә инде беренчедән, рәхмәт сүзләре белән башлыйсым килә. Барыгызга да хезмәтегез өчен. Гади хезмәт түгел, бик җаваплы хезмәт. Бигрәк тә бүгенгесе көндә. Ну шулай да берничә генә моментка тукталып китәсе килә. Безнең инде гомумән бүгенге аты шушы оешмада безнең 18 нче елда 55 кеше эшләгән булса, бүгенге көндә 66 кеше. Ләкин шуңа карамастан безнең фондка чыккан инде бөтенесе ютәли уже, ә мисал өчен. Так, шуңа да карамастан, шуңа да карамастан безнең фондта фонд оплаты труда да артык зур разница күренми. Ну, Энгель общем да сүзен хуплап, барып әйтәсе килә, пока зарплата түбән, аны арттыру өстенә бигрәк тә иң беренче чиратта шоферлар, водительләр өчен арттыруны күз алдында тотарга кирәк була инде. Шулай ук бүгенге көндә баланска килгәндә безнең 70 техника АТХда тора, 32 се җиңел машина, автобуслар безнең олы автобуслар 59, микроавтобуслар 27. Ике спецтехника безнең бу тракторлар мәктәпләрдән күчерелгән. Ну, бүгенге көндә теге эшләргә чаралар бар дип әйтергә кирәк, ләкин шул вакытта әйткәнебезчә, аның яңа бер-ике автобус булуы безнең дальше теге перспективада эшләү Булып торыр иде. Инде моның буенча моның өчен дә бүген фикерләштек. Алла бирсә, инде үзебезнең тарафтан да эшне тагын дәвам итәрбез без. Сөйләштек, сөйләшмәдек түгел. Но хәзер инде икенче ел барын да эзләргә кирәк. Менә узган ел бик әйбәт ярдәм булды бит кредит. Менә шундый нинди юлы бар иде, менә эздән җуллан менә мул булганда ничек итеп без моннан файдалана алабыз? Белмим, теге бирәселәре килмәде бит инде җитәкчедән. Төрле юлын юллап карадык. Найдет аныкылар попытаемся, булмаса, менә шул әйткәнчә. Әйе, әйе. Так. Бүгенге көн сценариясе менә действительно алдан әйтеп кителгәнчә бары унтугызынчы ел белән чагыштырсаң дөресрәктер инде. Унсигезенче елны безнең организация убыточный булды, 21 миллион расход булган 21 миллион ярым расход булды, шуның инде доход өлешен каплавын алды бары тик 20 миллион 600, 20 миллион 700 өлеше генә. То есть минус 438 мең минус белән булды. Ә унтугызынчы елда инде уже плюс 88 мең оешма бирде. То есть монда плюска чыкты. Һәм инде узган елныкы, әйткәнебезчә, шул 4 миллион 200 теге субсидия ярдәме белән Алай да шул килеп чыкты инде дип әйтергә кирәк. Шуның белән инде оешма плюска чыга алды. Но шул ук вакытта безнең счетная палата да оешманы карап тикшерә бит әле, бүгенге көндә дә эшен дәвам итә. Инде аның рекомендациясе бар, бухучетны безгә Рөстәм абый